Хәзер безнең киләсе спикерыбыз инде күптән безне игътибар белән тыңлап, килешеп баш кагыплар утыра. Дамира ханым Гәрәева Казаннан педагог, ел укытучысы, театрлар алып барган кеше. Казан шәһәрендә берничә тапкыр педагоглар арасында дипломнар һәм бүләкләр алган кеше. Монда нәрсәсе үзенчәлекле бу татар телен укыту буенча, татар телен балаларга җиткерү буенча, һәм ул безгә бүген татар теле һәм артбук, ягъни рәсем ясау китабын татар теле укыту өчен ничек кулланырга була. Ягъни без бүген беренче тапкыр искә алган татарча контентның бер мисалын сөйләргә тәкъдим итте. Дамира ханым, рәхим итегез, сезнең инде презентациягызга кушылган. Микрофон сездә. Исәмсез, кадерле хәерле көннәр барыгызга да, хәерле кичләр инде кич итә. Бик зур рәхмәт шушы очрашуга чакырганыгыз өчен. Мин бик сөенеп, рәхәтләнеп, канатланып, менә карап, тыңлап утырам. Мин үзем Казан шәһәреннән 32нче балалар бакчасында татар теле тәрбиячесе. Менә мин бүген сезне үземнең педагогик эш тәҗрибәм белән таныштырып үтәсем килә. Безнең чорларга кадәр килеп җиткән төп байлыгыбыз булган ул менә телебез, халкыбызның зирәклеген, традицияларын, рухын бүгенге көннәргә хәтле саклаган кыйммәтле хәзинә. Менә шушы кыйммәтле хәзинәне, шушы байлыкны яшь буыннарга тапшыру өчен бу һәрбер педагогның төп бурычы. Әлбәттә, телне өйрәткәндә, татар телен өйрәткәндә төрле каршылыклар очрый. Телне өйрәнгәндә лексик берәмлекләрне истә калдыру өчен күп тапкырлар кабатларга кирәк. Менә мәктәпкәчә яшьтәге балалар бер үк сүзне берничә тапкыр, анда күп мәртәбә кабатлаганда ул кызыксынуны тиз югалта. Менә Гоцкий, Леонтьев, Занков кебек күренекле галимнәр шушы мәктәпкәчә яшьтәге балаларының әле ирекле хәтере югары дәрәҗәдә үсеш алмаган дигән фикердә. Менә мин шунлыктан бу яшьтәге балалар тәкъдим ителгән материалны аңлы рәвештә кабул итә алмыйлар һәм тиз арыйлар. Шуңа күрә алар өчен ниндидер бер төсле образлар, җанлы образлар, эмоциональ вакыйгалар кирәк. Менә шул очракта балалар истә калдырырга тиз истә калдыралар, сәләтләре көчәя. Менә балалар өчен иң авыры ул монологик сөйләм төзү. Менә минем алдыма телне өйрәткәндә ничек итеп бу процессны мавыктыргыч итеп, кызыклы итеп һәм шул вакытта менә телне үзләштерү дәрәҗәсен камилләштергә дигән сорау килеп басты. Әлеге сорауга сорау белән җавап бирәм. Нигә әле без укыту, тәрбия процессын иҗади юл белән хәл итмибез? Үз кулларың белән нәрсәдер иҗат итеп, телне өйрәтеп карамыйбыз. Бигрәк тә хәзерге чорда, менә хәзерге вакытларда гаджетлар бик югары үсеш алды. Бу инде минем әзрәк ишемне дә пошырып аламы, әзрәк күңелне дә төшерә. Кайбер вакытны әле минем ачуда чыгып куя. Бигрәк тә менә транспортта кичкенә балага телефон биреп, аннан менә күп вакытларын шул балалар экранда булалар. Менә кул эшләре белән шөгыльләнү бигрәк тә бит мәктәпкәчә яшьтәге балалар өчен ул моториканы үстергә кирәк. Бармак битләре белән бармаклар белән эшләргә кирәк. Менә мин шуңа күрә менә шушы методиканы үземнең эшемә маяк итеп алдым. Менә хәзер мин сезгә шушы үземнең педагогик ачышымны тәкъдим итәсем килә. Ул ачыш артбук. Артбук ул инглиз сүзе, аны без әгәр дә татарчага тәрҗемә итсәк, ул иҗат китабы дип атала. Менә артбук, менә шушы иҗат китабы телләр өйрәнү процессында иң кызыклы, иң үзенчәлекле кулланма. Шушы үз эшендә куллана торган иҗат китапларны Гоцкий, Леонтьев, Лихачев, Сухомлинский кебек танылган галимнәрнең телләрне өйрәнүдә кулланган хезмәтләренә таянып эш итәм. Татар телен өйрәтү тәрбиячесе буларак минем үземнең эшемдә
төп максатым ул яшь буында иҗади эшчәнлек аша туган телне, татар телен өйрәнүгә кызыксыну, тәрбияләү. Халкыбызның тарихын, традицияларын иҗат итү алымы аша балаларга җиткерү. Куелган бурычларны тормышка ашыру өчен түбәндәге методик материаллар эшләнде. Ул минем татар теле артбук проектының беренчесе. Аннан соң инде сезгә күренәме барсы да? Презентация ачылдымы? Әйе. Муса Җәлил күренә иде. Ярый, бик шатман. Һәм барлык төркем балалары өчен календар, тематик план. Ул 4-5 яшьлек балалар өчен дә, 5-6 яшьлек балалар өчен дә, 6-7 яшьлек балалар өчен дә бу календар планнарым бар. Эшләү өчен бөтенесе тәртиптә дип әйтер идем. Һәм инде скраббукның элементлары белән кулланып ясалган татар китапларым бик күп, татар методика кулланмаларым. Әлбәттә, мин менә үз эшемдә скраббукны алымын бик кулланам. Менә сезгә күренә торгандыр инде. Карабыз бик гүзәл менә шунда. Шушы гади кәгазьдән ясалган бармак уены балалар өчен бик кызыклы. Аларны менә бүклүләр дә, менә карагыз әле, саныйлар да. Әлбәттә, менә бу полоска буенча алар пиктограммик монда фигыльләр белән үткәреп, алар әти, әни ничә икән дигән җөмләләрдә, гади генә җөмләләрдә төзи алалар. Менә бу уен балалар өчен бик кызыклы һәм татар телен өйрәнгәндә бик татар телендәге җөмләләрне төзү өчен бик кулай. Шулай ук мин скраббукның элементларын мәсәлән менә карагыз әле. Менә шушы кичкенә генә бер чәчәк. Ул минем төрле төстә. Әлбәттә, без башта төсләрне өйрәнәбез. Һәм инде шушы интерактив уен аша балалар сюрпризный моментны бик яраталар бит инде, балалар гына түгел, әле үзебез дә сюрпризный моментларны яратабыз. Һәм менә шулай ачылып китүе һәм инде көтелмәгән сюрприз алуы, ягъни монда булырга мөмкин безнең бирем, ягъни уеннар, төрле эш тәртипләре менә шушы безнең чәчәкнең эчендә була. Тылсымлы сүзләр әйтеп, бу кызыл чәчәк, кызлар, малайлар кызыл чәчәк ярата дип, шушы мәсәлән чәчәкләрне ачып, алар үзләренең телне өйрәнүдәге сүзләрне, төсләрне, фигыльләрне, җөмләнең төзелешен бик киң кулланалар. Һәм шулай ук флексагон дигән интерактив уен җыентыгым бар. Артбуклар ясау, менә артбук ясау шушындый усуллар белән мин мастер-класс үткәргән идем. Ул шәһәр бәйгесендә безнең беренче урын алды. Менә шушы әлеге авторлык кулланмаларым мәктәпкәчә яшьтәге балаларының яшь үзенчәлекләрен исәпкә алып, укыту һәм тәрбия бирү программаларына читкә китмичә, һәр баланы җәлеп итәрлек итеп иҗат ителде. Шунда төрле метод һәм алымнар кулланам. Алар арасында иң киң танылганнары ул излекле эшчәнлек усулы, уен усулы, кабатлау усулы, проектлаштыру усуллары, шөгыльләнү ситуациясын булдыру, тудыру усуллары. Иҗат китаплары минем эшчәнлек барышында төрле этапларда кулланыла. Ул булырга мөмкин режим моментында да, шөгыль вакытында да, һәм кирәк вакытта безнең тәрбиячеләр дә, әти-әниләребез дә аларны иркен файдалана ала. Әгәр дә баланың теләге була икән, ул аны өйгә алып кайтып китә, әти-әнигә таныштыра, әти-әниләр белән бергә эшлиләр. Менә шулай итеп, димәк, безнең артбук
ижад китабыбыз ул бала, тәрбияче, әти, әни дигән кыйммәтле эш почмак тудырга да ярдәм итә. Бу ижад китабында төрле темалар чагылыштыра. Анда без караган мультфильмнарга да рәсемнәрне буйыбыз, андагы геройларны табып, аларны диалогка кертеп, менә шушы махсус битләргә ябыштырабыз. Хәтта бала театрга бара икән, ягъни кинога бара икән, менә андагы алган билетны да ул нәкъ шушы үзенең артбук китабына ябыштырып куярга мөмкин, чөнки ул бала өчен яңалык, чөнки ул бала өчен хатирәләр, истәлеге. Һәрбер балада безнең инде менә артбук китабы бар. Артбуклар минем ике төрле була. Ул аның беренчесе җыелма артбук дип атала, сборный артбук, һәм инде икенче төре ул тематик артбук, тематический артбук дип атала. Артбуклар белән эшләү уртанчы төркемнәрдән башлана. Менә бу минем әлеге презентациядә ул тематик, менә кафеда дигән тематик артбук ясалган, пластилин зоопарк артбугы ясалган. Бу балалар белән бергәләп эшләнелгән хезмәт. Артбуклар белән эшләү уртанчы төркемнәрдән башлана. Бу этапта артбук эшчәнлеге белән башта иң беренче без таныштырабыз, һәм җыелма артбуклар да без һәр битенә төрле темалар, төрле уеннар багышлый алабыз. Менә бу аларның шушы артбук битләрендә. Менә өлкәннәр, старший группа дип әйтәбез, һәм инде мәктәпкәчә яшьтәге балалар, подготовительный группалар, алар инде артбукның ике төрендә кулланалар. Җыелма артбукны да һәм инде тематик артбукны да. Тематик артбук вакытында без инде төрле язучыларга, юбилей даталарына, төрле вакыйгаларга, аерым әсәрләргә багышлый алабыз. Әлбәттә, менә шушындый эшләрбез безнең бернинди файдасыз үтмәй, һәм төрле бәйгеләрдә катнашып, балаларыбыз безнең төрле дипломларга, төрле сертификатларга, төрле без Аллага шөкер дип әйтәбез, инде урыннар алып барабыз. Менә хәзер инде мин сезгә менә шушы артбукта без нәрсәләр кулланабыз. Артбук вакытында без төрле материаллар куллана алабыз. Анда без тимәләр дә, сөйләмнәр дә, хәтта менә төрле тасмалар да, поеткалар да, тукымалар да, төсле битләр дә, җипләр, наклейкалар, пиктограммик текстлар, скрап интерактив уеннар, менә чынлап ул инде безнең иҗат дөньясы. 10 тапкыр ишеткәнче бер тапкыр үз күзләрен белән күрү бик яхшы дигәннәр безнең әби бабайларыбыз. Әйтегез, менә хәзер мин сезгә менә әлеге китап, Муса Җәлил әле күптән түгел генә яңа табанан төшкән китап дип әйтим, Муса Җәлилгә багышланган артбук иҗат китабым бәйдә булды. Шушыңа без видеосын карап үтик әле, китап битләре белән якыннанрак таныша аласыз. Безнең кайда ул хәзер безнең видеобыз хәзер кабыначак. Муса Җәлилгә багышланган үз кулларым белән ясалган китап.
Бик зур рәхмәт. Шушы мусабиргә багышланган безнең мондый китапларым әлбәттә минем бик күп төрле. Балалар белән без аны үзебез бергәләп ясыйбыз. Һәрбер баланың менә шушындай үзләренең артбук дигән үзләренең китаплары бар. Без аны иҗат китабы. Һәрбер теманы ачыклаганда, алар үзләре шунда, шушы артбукта эшләп, без татар телен өйрәнәбез. Менә якын карап итеп, әлбәттә, тагын бер нәрсә әйтәсем килә. Шушы китапларны ясаганда мин пиктограммалар кулланам, пиктограммик текстлар, пиктограммик таблицалар, пиктограммик квадратлар. Менә алар балалар татар телен өйрәнгәндә бик үзенчәлекле, алар тиз истә калдыралар аларны. Әлбәттә, артбук белән эшләү дәврендә безнең эшебез нәтиҗәсез калмый. Беренчедән, балалар безнең лексик материалларны тиз туплыйлар. Аларны игътибар белән тыңлыйлар. Белемнәрен тормышка ашыруда аңлы рәвештә куллана алалар. Һәм җөмләләр төзергә өйрәнәләр. Диалогка чыкканда сорау, инкар, раслау җөмләләрен төзегәндә авырлык тудырмыйлар. Һәм үзара аралашуда башлыйлар. Шуңа күрә методик безнең оешмаларыбызда, методик безнең җыелышларыбызда мин татар теле тәрбиячеләренә дә шушы белән эшләүне тәкъдим итәм. Аларга да бик ошый, алар да аларны кабул итәләр. Бу безнең кыскасы гына әйткәндә, менә рабочий тетрадь дип әйтәләр бит. Менә шундый дәфтәр формасында алып барыла. Сорауларыгыз бармы? Аңлашылдымы? Ишетелдеме? Дамира ханым, бик зур рәхмәт. Бик рухландырып сөйләдегез. Һәм монда инде сорадылар, кайдан алырга була дип, календарный планны кайдан алырга була, бу китапны кайдан алырга була дип. Һәм Фәрхәттән бер сорау, татарча темага кагылмаган, этномәдәни булмаган темаларга охшаш татарча артбуклар бармы ди? Мин инде электрон почта аркылы җибәрә алам теләүчеләр өчен. Ул минем үз кулымда дип әйтә алам инде. Китапны да шулай. Китаплар әлбәттә минем андый итеп бирелә торган. Китаплар минем алай җибәрелә торган түгел. Үзебезнең ул балалар бакчасында гына балалар өчен, әти-әниләр өчен, үзебезнең тәрбиячеләр өчен генә эшләнелгән. Теге читләргә, башка кешеләргә тәкъдим итә торган әлеге китапларым юк. Менә интерактив уеннарны аерым менә шундый менә тагын бер танышып китәм, алар бик кызык менә. Төрле менә шундый интерактив уеннар белән эшләнә. Менә мәсәлән, менә интерактив уен ул минем татар милли киемнәре белән таныштыру. Балаларга әлбәттә селкенә торган теге гел шундый уеннар кызык. Шуңа күрә шундый скрабукины элементларны кулланып ясалган минем бик күп. Мәсәлән, менә бу менә минем өем. Уен темасына багышланган. Әлбәттә, зур экранда бик яхшы булыр иде ул. Менә шундый карталар торган, чыга торган, тагын хәзер менә монда бик кызыклы гына. Менә шундый мәсьәлә ачылып китә торган. Менә библиотека формасындагы китапларым бар. Тагын берсе бик кызыклы гына бер уены бар иде монда минем. Фәрхәт, мин инде этномәдәни темага кагылмаган ике күрдем. Ике бер күрдем. Фәрхәттән сорау шунда, Дамира ханым, татар темасына кагылмаган, этномәдәни темага кагылмаган башка темаларга татарча артбуклар бармы дип, татар телендә уйнап була торган, укып була торган шундый артбуклар бармы дип сорый. Артбук темасын төрле телләрне өйрәнгәндә дә кулланып була. Татар телен өйрәнгәндә генә түгел. Аны миннән балалар, тәрбиячеләр окружающий мир өйрәнгәндә дә, мәсәлән, табигать дөньясы белән таныштырганда да куллана алалар. Төрле темага багышланырга мөмкин артбуклар. Әйтәм бит, әлеге минем артбуклар, интерактив уеннарым әлеге безнең балалар бакчасы өчен ясалган.
Мин аны сезгә дә тәкъдим итә алам дип инде теге сатуга бирә алам дигән сүз түгел. Ә менә ясарга, үз кулларым белән эшләргә, менә шул метод алымнарны кулланып эшләргә мөмкин дигән сүзне әйтәсем килгән иде. Сез ниндидер остаханәләр, воркшоплар уздырасызмы? Бакчадан тыш. Мастер-класслар минем тәрбиячеләр өчен. Үзебезнең татар теле тәрбиячеләре өчен районнарда. Приволжский районда без Приволжский үткәрәбез. Ярый, бик яхшы, бик кызыксындырды темагыз. Так, Фәрхат нәтиҗәдә ясап куйды, ысул буларак тәкъдим итәсез дип аңладык дип. Әйе, без дә шулай аңладык. Рәхмәт бик зур. Так, вкратце, для протокола на русском. Дамира ханым презентовала, рассказала про свое, можно сказать, ноу-хау, артбук, который может быть хорошим помощником при изучении татарского. Как мы поняли, он может быть посвящен и каким-то этнокультурным темам, то есть рассказывать что-то про, как мы видели на примере Мусы Джалиля, то есть про историю, биографию, творчество татарского поэта, поэтов. Также может быть использован при изучении окружающей среды и тоже с применением татарского языка, но и других языков тоже. Еще, короче, я бы не смогла рассказать. Дамира ханым, бик зур рәхмәт, бик яхшы һәм бик иҗади әйбер дим. То есть, когда мы говорим, что нет контентов, нет мало детского контента для изучения, для практики татарского, это живой пример, что контент и средства для изучения, для практики можно создавать самим. Сезгә бик зур рәхмәт, уңышлар, дәвамлы булсын.